Сәләтле болашак, өметле киләчәк дип юкагына әйтмибез. Сәләтсез бер бала да юк. Она аша белергә кирәк дигән атаклы педагог Макаренко. Әнә шул максаттан оештырылган бу бәйге күп кенә нәниләрнең тәүге чыгышлары, беренче уңышлары һәм җиңүләре булды. Безнең ансамбль кнопочки дип атала. Без бүген бийдек танец раз ладошка, два ладошка. Без дәрестән соң калып бию өйрәндек. Ә бүген без сценада бер дә куркмадык. Бәйгедә барлыгы 35 коллектив чыгыш ясады. Катнашучылар хореография, соло һәм ансамбль белән башкару номинацияләр буенча бәяләнде. Әлеге берсеннән-берсе сокландыргыч номерларны күргәннән соң укытучыларның тырышлыгын күз алу кыен түгел. Без Киекле мәктәбеннән килдек, шишмә биюен биергә. Безнең җитәкче Залия апа безгә матур күрмәкләр текте. Без әти-әни белән шундый матур чиләкләр бизәдек. Балаларның киемнәре күз явын алырлык, үзләре сайлаган образга туры килә. Шулай ук сәхнәдә үзләрен тотышлары белән дә җин артистлардан һич калышмадылар. Нинди генә халык биюләре һәм җырлары җырланмады бу көнне. Сәхнә яшь йолдызчыкларның шат авазларына һәм дәртле җыр биюләренә күмелде. Впечатление мои от этого праздника просто замечательные, вообще организаторы молодцы. Әлеге бәйрәм искиткеч матур, оештыручыларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Мондый фестивальләр бигрәк авыл мәктәпләре өчен яхшы. Чөнки аларның кая да булса барып, үзләрен күрсәтү мөмкинлекләре юк. Өстәвенә авылларда балалар да аз бит хәзер. Бүген без жюри әгъзалары буларак беренче чиратта нәни артистларның башкару осталыгына караячакбыз. Шулай ук сәхнәдә үзләрен тотышы, костюмнары да игътибардан читтә калмаячак. Катнашучылар күп булган саен җиңүчеләрне ачыклау да кыенрак. Тик шулай да Егоркина мәктәбе укучысы Саша Беловка тиңнәр табылмагандыр мөгаен. Без мондагы талантларны балалар сәнгать мәктәбендә көтеп калабыз ди, шул ук мәктәптә җыр укытучысы Ольга Гришина. Кечкенә мәктәп сәхнәсендә чыгыш ясаган балалар өчен бу бәлки сәхнә дөньясына юл башы булыр.